Инде менә җырлап төштегез, атмосфера ничегрәк? Шундый күңелле, әни әйтсен башта. Атмосфера инде бәйрәмдәгечә, зал тулы, алкышлар зур, һәм җырлау рәхәт. Бу бит үзенчәлекле солянка. Балалар катнашында шуңа күрә атмосфера гел икенче, ниндидер яктылык, кояшлы кәефләр, шундый атмосфера бирки сәхнәдә. Күбрәк кичкенә балалар белән әти-әниләр җырлыйлар бит инде. Сез инде барыбер әни белән кыз булсагыз да инде зур кешеләр бит инде, олы кешеләр. Барыбер үзегезне башка төрле хис итмисезме? Комфортмы сезгә? Менә мине бүген күп кеше инде кичкенә балаларым белән сәхнәгә чыгар дип уйлаганнар иде. Кайсың балаларың диләр, мен әйтәм, әни белән, синең әниң җырлый бит әле. Әниң җырчы бит әле диләр, көлешәбез инде. Менә Лилия нинди бала булды ул? Нинди иде? Лилия бик акыллы бала булды, Аллага шөкер. Шуңа күрә үз көнен үз күрде дип әйтәсе килә, үзе күрде. Шуңа күрә бер авырлык китермәде, Аллага шөкер, йөзгә кызыллык китермәде. Моңынча киләчәктә дә бәхетле булып, сәхнәләрдә дә уңышларга ирешеп, балалар исән сау булып, шуңа күрә бәхетле тормыш көтсен аны дип телим. Минем балачагым гастрольләрдә узды бер сүз белән.